İsənmisiz, mənim ismim Gülnaz Səfərova, siz min tapşırığını qarıysınız. Adətdə bizim girəynilarımız xotin qızlar. Onların yaşı 40-dan uzğan. Həm qədətdə onlar üçün xotini ənini üzgərtigəli deyib bolaları yazar. Lakin bugün kirisinçə. Xotini qızı üçün ənisi yazğan. Girəyninin ismi Qədriyə, qalğanın ol barısında özü söylər. Mənə bizning girəyniya, həm mənə bizning komanda İsənmisiz? İsənmisiz, selam. Girəynining ismi Qədriyə, onun bilan yaxınlanaraq tanışıb ötək. Səfərğəliyeva Qədriyə Albert qızı 1996 yılının 22 fevralında Qozan şəhərində tuğan. 7 yaşında yetim qalıb, yetim bolalar yurtuna ələkən. Sonra yana ailəli bulğan. Ətnə rayonu Ulu Məngər avulunda yaşay başlagan, şunda üskən. Bilimi urta, Qozan Səvdə İqtisad bölügün qızıl diplomga tamamlagan. Hazırki vaqtda QXTİ-da bilim ala. Qozanda satılar boyunca menecer bulub işli. Naşar qədətləri yox. Qız hərəkətçiyən, biqoralaşışan həmşoya. Qeybətçilərini yaratmay. Tuğanların hər vaqt isən-sağ itib görürgə tili. Bizning komanda vəkilləri Şeş Xavəz, parikmaker İlnaz Qadirov, onu indi tanımamışlar direktor. Əminə Liliyəni əli yana kurasızdır deyib buyulayım. Çünki bizning komandada yana kişi, yana bilgiç, vizajist Liliya Fərxatçına. Dostlar, mənə bizning girəyni, biz Qədriyə yılmayıb, turuşan, közləri yana, özü yaş, şunsı qızıq mı deyimi? Qədətdə bizge ya qızlar özləri yazalar, ya bolaları ənilərin jibəri üçün xot yazarlar. Amma kirisinçə, ənisi qızın tapşırığa kırtəsi kilib xot yazğan bizge. O bir qata sizni bilan tanıştırası kildi engelik. Həm sürprizası kildi. O gel mənə şunday iskitməli əybət sürprizlər yası. Şul xirmətə. O mənə tuğan kəngə sürpriz. Men anlayım, mənim nəsə buldu imtahan məytəm, imtahan nelər maytarasın sen deyib aytəm indi ənemgə. Ənem aytə tizginə yazıb jibərdik tizginə. Ənem aytə qızım bu min tapşırığı, mənə men sen как раз Gülnaz Səfərova bilan intəsim kilay. Mənə sen gil qoradan kiyinəsin. Qızım qardırobunu özgərtərə kerak. Sen bütün aya kiyinə, bütün нәрсәң qorada. Kerak özgərtərgədi. Аңа инде менә бу образында да миңа калсатыгы начар түгел, сезгә начар түгел. Шулай да яшь булгач ул сезгә теге төрле образларны, төрле төсләрне кулланып калырга мөмкин. Әле ул яшь барган саен теге әллә нәрсә уйлап чыгарып, кешене бузырга мөмкин. Ә сезнең очракта төрле образларга кертүнең бары тик уңай ягы гына булырга тиеш, булырга мөмкин. Шуңа күрә без бүген мында рәхәтләнеп, җәелеп китеп эшләрбез дип уйлыйм. Ләкин Лилия, Илназ, без хәзер чәч төсенә кирип киткәнче, теге мейкап буенча сөйләшә башлаганчы, бер моментны да әйтеп китик, име? Кадриягә 22 яшь булуга карамастан, аны тормыш шундый юллар буенча йөрткән, име? Шул хәтле күпне күргән кыз ул. Инде 7 яшендә ул әтисез, әнисез калган. Аннан соң балалар йортына барып эләккән, һәм менә балалар йортыннан ул инде яңа гаиләгә килеп кергән шушы, хәзер үзенең яраткан гаиләсенә. Искитмәле, гомумән бу искитмәле тормыш дип әйтергә мин. Алар мине как бы шулай торып үстерделәр, шундый дәрәҗәгә җиткерделәр. Бер кашанда минем кешедән бер сораганым юк. Алар гел мине дәрәҗәгә илттеләр, особенно әни. Югалып калма. Ут бул дип гел шулай итеп өйрәтте мине әни. Миңа бик рәхмәтлемен әлеге секундә. Әти белән икесе алар мине шулай үстерделәр. Әтием татарчага бик тиз өйрәтте мине. Бер ай эчендә мин Казаннан килгәч, бу гаиләмә бер ай эчендә өйрәндем. Биографияңа мин беләм, әтиң сине үтерделәр, име? Әниең, үзеңнең әниең юкка чыкты. Юкка чыкты, әйе. Безнең ул кышкы вакыт иде. Мин өйгә кайтып кирдем. Безгә вахыт ишеккә звонок булды да, мин чыгып чапмакчы, әти килеп җитте инде. Әти ишекне ачты, анда мужиклар кирде да инде, әтине вахыт алдылар, ә мине тиз генә буханка машинасына утырттылар да, больницага илттеләр. Больницага илттеләр, мин анда тикшерүне үттем, берәр ай буе инде, әтине вахыт юк иттеләр инде.
Мен өзім периодқа балалар йортына илттілер енді мені. Мен анда бек ұзақ кеттім аларына, кеттім бір туған абойымның, әтейінің бір туған абойсы бар, алар қызғанышқа бірсе келе алмадылар, бек көп кішілер келді алмаға деп. Мен бек көп кішілер білен досташтым, андағы тәрбиешелер мені бек яраты. Андағы тұрмыш балалар йортында бүтінлей башқа түрлі айтып бітіргісіз, как бы сен не ребенок deyerlegi, əgər də oşsun kilməyən sügələr yaxşıydı. Əgər də kerisində şəsən ekan, sen jirəsən anda məsələn pляж болып көпмедір вақыт. Анда вот шын как армия шкіланда екінші түрлі тұрмыш, сен шуны үткәнәсің, сен уже аңлайсың, шундай нені үттенсің, сен значит анасың яшарға жеңгел була. Яши башладым, екінші түрлі етіп кете башладым башқа әтиянемне, қарайым башқа кішілерге келелер, ап кетелер әтияніне. Мен бәрбір өзімнікілерін кетейдім. Кеттім, бір заман әнем келді. Әнем келді, көштәнәшілер білән енді каксыда өзі ясаған, енді келген. Анын досты болған екен анда, Фирдаус Абдуловна. Ол шуны білән уже слешкан болған. Фирдаус Абдуловна айткен, мұнда сен ашаған қыз бар деп, әйде келіп қарап кетелі. Әне шул күнні қарады да, мен шап кеткенмін да, екінші күнні ап кетті да мені. Әминалардың фотоларын қарадым, һәм шақ қаттам, чөнки аларның ғаиләсендә 3 бала хәзер, бит? Һәм өчесе дә үзләренеке түгел, алар алганнар, алар тәрбиялиләр, алар бер зур гаилә булып яшиләр. Һәм әлеге 3 бала да аларның үзләренә ошаган. Кадрия шулап әнисенә ошаган, малай тулысынча бит копия әни дип әйтергә була, Айрат безнең ул менә копия әнием, копия яшь күзләр. Элина. Элина әтиегезгә ошаган. Күзлекле шундый гылы. Характеры белән дә шуңа ошаганрак, характер буенча мин әнигә ошаган. Без икебез дә шундый кызу, үткен, как бы добиваемся до последнего инде әни белән без шундый. Айрат ул безнең булачак повар ала берсәм, бик тәмле берләр пешерә. Ул әтиемгә ошаган нилектән, потому что безнең әтием армия вакытында тоже повар булып эшләде. Әднә районы Олы Мәңгәр авылында яшәүче Сәфәр Галиевлар гаиләсенә зур сәламнәребезне җибәрәбез. Сез молодцы, әфәрин сезгә, әфәрин. Менә бер Сәфәр Галиевны үзгәртәбез хәзер. Лилия, ничек үзгәрдешләр? Героинебезнең кашлары, менә мин күрәм, икесе ике төрлерәк, берсе юқарак, берсе калынрак. Нишләп шулай булды сезнең? Кызыгып инде 16 яшьләрдә, 14 яшьләр булган микән инде бер мастерга барып карадым. Шул мастер мине беренче инжектор җип белән алды. Мин карыйм, монда кыйла бөтен нәрсәләр. Уйлыйм, минем әдәм бетте, мин кашсыз калдым ахырсы инде. Карасам, мин уже каш ике төрле. Берсе буяк карак кеткән, берсе аскарак төшкән. Шуннан бирле мин буяктагы кашым бик әз, менә шулай үсә. Бит төрле маскалар ярдәмендә, хәзер маскалар сөртәләр, скраплар, майлар ярдәмендә бар үстертеп була. Үстертеп була. Мин сезгә киңәш итермен, нинди майлар аларга була, кашыгызны дөрес итеп тулыландырыр өчен. Бөрүк йолкый белмәсәгез йолкымагыз, димәгез кашларыгызга. Һәм менә безнең кызыбыз шундый восточный внешность дип әйтелгәндә, минем аны күзләрем менә шундый якты, яркий күзләре име. Аның иреннәре бик матур. Һәм минем шушы күзләрне подчеркивать итәсем килә, тагында менә берәр нинди смоки, легкий смоки ясап микән, менә шушы кашларын эзне калынайтыбрак, иреннәрен бераз тулыландырыбрак җибәрәсем килә. Миңа калса инде сез шундый теге җылы тышкы кыяфәткә ия, гүзәл туташ әйме. Сезнең теге кара тәнлерәк дип әйтим инде, шын теге көнчыгыш хатын-кызларына туры килә инде. Шуңа күрә, әлбәттә, сезнең чәчкә үзгәртү кертергә кирәк, ниндидер ачыграк төскә дә буярга мөмкин, үзегезнең тамырларыгызны саклап калып, һәм дә менә мин әле игътибар итеп утырам, чәчләрегезнең учлары бик нык бозылган, икеләнгән. Узын калын чәчләр. Бер анда сезнең 10-15 сантиметр чәчләрне без мөгаен кисеп идәнгә ыргытырбыз инде, теге салонда калдырырбыз. Әйме? Сез әйе. Һәм дә сезнең миңа калса теге бөтен серне дә әйтеп бетерергә кирәк тә түгелдер инде, улаймы? Ниндидер сер калырга тиештер. Кадрия үзе дә белмәскә тиеш, һәм тамашачылар да әлегә тапшыру башында белергә тиеш түгелдер. Шуңа күрә серләрне без салонда ачырбыз дигән өметтә калам. Амин. Демәк, чәчнең минус 10 сантиметр кисеп атабыз дидек, кашларының калынайтабыз дидек, чәч төсе шулай үзгәрәчәк. Инде нәтиҗәне, гомумән үзгәреш этапларын сез күзәтеп бара алырсыз. Сәфәр Галиевлар гаиләсе үзләренең кызлары Кадрияны әле танымаслар да. Киттек, безне матурлык салонында көтәләр. Киттек, дуслар, киттек.
Шундай матур, тизрәк күрсәтәсе килә. Birinci etap ул шәчләрне үзгәртү, Илназ елмаеп басып тора, димәк инде аның башында уй бар дигән сүз нәрсә эшләргә икәнлеген ул белә. Кадриянең шәчләрен җәеп салган. Илназ монда озын, яхшы шәчләр мин күреп торам. Кадерләп кенә кисәчәкбез. Кадрияның шәчләрен шушы икеләнгән очларын менә Гөлназ үзең кара әле. Менә бу бит кот чыкмалы бит бу. Ну моны алып ата башласаң, менә шулай алып атырга кирәк инде, Илназ. Алабыз инде. Кадрия безгә рөхсәт бирде. Кадрия, син еламаячаксыңмы? Юк, конечно. Мин әзер башлады. Юк, әле шундый молодец, беләсең нәрсә дип безгә әйтә. Шәш кискәндә миңа еларга кирәк булачакмы ди теге. Әзер безнең шоуда уйнарга. Ну, ләкин дуслар, безнең бу шоу түгел, монда шин, ихлас, эмоциялар шуңа күрә. Әгәр дә син кычкырып көләсең килә икән, шәш кискән, син кычкырып көлә аласың. Елап җибәрәсең килә икән, елап җибәрә аласың. Без монда бер нәрсәне дә теге таләп итеп эшләтмибез. Илназ һәрбер этапны аңлатып күрсәтеп бары, шуңа күрә игътибар белән күзәтегез. Хәзергә без сезгә бик кирәкле мастер-класс әзерләп куйдык. Кыш көннәрендә бигрәк тә шәш электрлана, үзегез дә беләсез, тырпаеп тора, оча ул шәш. Һәм менә әлеге халәтне булдырмас өчен нәрсә эшләргә кирәк? Барысы да бик җиңел диде Илназ, шуңа күрә барыбыз да тыңлыйбыз, өйрәнәбез. Әкрен генә шәчләрне буяу эшенә дә килеп җиттек. Хәзерге вакытта милирование ярдәмендә шәчләрне агартабыз, ягъни төсен юабыз. Һәм дә әлеге процедурада без фенны да үзебезгә ярдәмче итеп алдык. Без аны өрдертеп, фен белән өрдертеп, менә бу кирәкмәгән шәчләрне алып куябыз. Ул безнең әлеге буяуга төгәллек бирәчәк. Һәм ул ахырда нәтиҗәдә шундый чиста, шундый салмак кына күчешле төс булачак. Шәчләрнең элеккеге төсен юдык, хәзер яңа төс өстәү процедурасына күчәбез. Кыш шәчләргә тагын бер үзенчәлекле проблема алып килә. Ул да булса электрлану. Ягулык сезонында фатирларда, эш бүлмәләрендә, төрле биналарда корылык хөкем сөрә. Урамнарда салкын һава торышы. Мондый шартларның шәчләр өчен тискәре ягы күбрәктер мөгаен. Суыктан саклану өчен килгән синтетик башлыклар, өс киемнәре, пластмасс тараклар, коры бүлмәләр шәчләрнең халәтенә нык тәэсир итә. Ягъни төрле якка очып киткән шәчләрне һеч кенә дә тыңлатып булмый. Сәбәбе алда әйтелгән сүзләргә бәйле. Шуңа тәрбия чараларына килгәндә, кыш айлары өчен чыгарылган махсус косметика кулланырга киңәш ителә. Юган вакытта да иң ахырдан салкын су белән чайкап алу, шәч сабагын ныгыта, кабыкларын яба. Бары эре тишле агач тарак белән тарау һәм аны бер ай узуга алыштыру мөһим. Сезгә әйтәсем килгән бер кичкенә сирем бар, ягъни шәчләрне төрле рәвешләргә кертергә ярдәм итүче гүзәллек балчыгы. Билгеле, аны кипкән шәчләргә генә сөртәләр. Мин исә файдасын юеш шәчләргә тидергәннән соң таптым. Шунысын истә тотарга кирәк. Шәчләр дымлы гына түгел, юеш булырга тиеш. Әлеге тыгыз, холыклы балчыкны бармак учы белән чиметеп кенә алабыз да, коры уч төбендә ышкый-ышкый җылытабыз һәм шәч сабагына тамырдан алып учларга кадәр тидерәбез. Балчыкны күп кулланган очракта шәчләр катырга да мөмкин. Соңыннан фен белән рәвешен киптерәбез. Бу электрлануга каршы менә дигән шәп чара. Хөрмәтле телевизор караучылар, күреп торасыз, монда Кадрияның шәч төсе үзгәреш кичерде. Без конкретно төскә буямадык, Илназ, бу нәрсә дип атала? Шатуш. Шатуш дип татарга була. Шатуш, язга менә дигән эффект, беренчедән үзегезнең шәчегез зыян күрми. Һәм икенчедән ниндидер күрәсезме, төс өстәлә һәм шәчегез күккә терерәк булып күренә. Байрак. Байрак, терерәк, куйрак булып. Сыйфатлырак һәм дә күңеллерәк.
Шулай бит? Әйе, күңеллерәк, әлбәттә күңеллерәк. Һәм тагын бер момент, менә монда икеләнгән чәчләрнең изе дә калмаган. Без тагын бер нәрсә эшләргә булдык, үзгәртер өчен, менә монда карыйм да мин хәзер. Илназ бу яккарак килсәң. Менә йөзне үзгәртеп җибәрер өчен, мин монда челка кисәргә тәкъдим итәм монда. Әйе, була. Бу теге без курыкмагыз, без инде шалт итеп теге квадрат челка кисеп куябыз. Без андый челкаларга каршы, ләкин менә хәзер Мәскәүдә айрым бер тренд, озынайтылган челкалар бик нык модада. Дженнифер Лопесныкы кебегрәк, ул менә әзрәк кенә битне үзгәртеп җибәрер өчен генә кисәчәкбез без аны. Менә ошый Кадрия. Кадрия килгәннән бирле елмаеп куйган иде ул. Аның елмаеп 1 граммга да кимемәде. Сезнеке дә кимемәс дип уйлыйбыз. Берничә минуттан без мейкап өлешенә күчербез, ә мейкаптан соң инде Кадриягә үзен һәм Кадрияны сезгә күрсәтергә әзер булырбыз. Эшлибез. Менә булай, әйе, оп, Илназ әйдәме? Хәзер без шул рәвешле без Илназ белән чәчне кабартабыз, күпертәбез. Ашырак төстәге инлек белән астагы һәм өстәге иреннәргә акцент куябыз. Моны без уртага гына куябыз. Бу безнең иреннәрне тагы да тулырак иттереп, тагы да күпертеп күрсәтәчәк. Мин әзер. Әле бу җиреңдә куябыз. Берәсе менә бу чолкаларны Мен сезгә мең рәхмәтле. Рәхмәтеңнән тыш, чәчеңне әйтсен. Чәчмеше искитмәле. Мәк огонь. Ой, сүзем юк. Искитмәле. Мен сезгә бик рәхмәтлемен. Шундый чибәр бала. Шундый тәүфиклы һәм тәртипле бала. Чынлап та синең гаиләңә мең рәхмәт. Кемгә эләгер инде менә мондый алтын кыз? Әйтеп киттек, Кадрия кияүдә түгел, кияүгә чыгарга ашыкмый да әле, чөнки аңа ни бары 22 яшь. Егетләр чиратка басыгыз. Киттек киенергә, дуслар. Носки белән ачык башлы аяк киеме. Водолазка белән күлмәк мәсәлән. Аларны парлаштырып, икесен бергә киеп була. Хатын-кызлар бердә аптырамагыз һәм гомумән исегездә калдырыгыз. Иң беренче чиратта сезгә җылы, уңайлы һәм комфортлы булырга тиеш. Ә инде стиль икенче урында. Стиль дигәннә менә булай итеп парлаштыру соңгы арада бик нык популярлаша бара. Бу хакта безнең стилистыбыз Лениза Черскова сөйләп.
Менімше бүгін водолазка ең кереклі әйбір біздің гардеробта. Чөнки көз, қыш һәм яз біздің салқын, водолазка бізге бик келіші. Ну, менә монысы инде хатын-кызларны шок хәлендә калдырмый. Булай без киенәбез, әйме? Ләкин менә моны күреп, кайбер хатын-кызлар теге гах дип уйлап куярга мөмкиннәр. Ничек инде блузка эченнән кара төстәге анда караңгы төстәге водолазка булырга мөмкин дип уйлый кайберәүләр. Бу иң трендлы шундый катлаулы комбинация, шундый микс, менә шулай итеп төзәргә бүген иң стильле. Менә бу ике комбинациялар, алар теләсә кайсы яшьтәге хатын-кызларга килешә. Менә мондый кыска итәкле сарафан ул студентларга бик килешер. Безнең героинябызга. Әйе, безнең героиня. Лениза, безнең героинябыз Кадрияны ничек киендергәнне сез хәзер күрә алачаксыз. Кадрия өчен инде 3 образ, 3 стиль әзер. Әйдәгез, берәм-берәм аларны сезгә дә күрсәтик. Хәтерләсәгез, Кадрияның әнисе Надия кызның гел карадан киенүенә шөгбә белдергән иде. Стилистыбыз Лениза Кадриягә кызыл төс сайлаган. Бу төс аны яңа яктан ачты. Аның ялкын кебек холкын чагылдырды. Һәрбер хатын-кызның гардеробында бер кара күлмәк булырга тиеш. Игътибар итегез, мондый ачык төстәге чәч һәм киң елмаю белән кара күлмәк тә яңаша уйный башлады. Кадрия камера каршында елмайды, быргаланды, үзенең күтәренке кәефен бөтен тирә-юньдәгеләргә бүләк итте. Кызлар, бүгенге героинның исеме Кадрия, ул Әтнә районы Улы Мәңгәр, шулай бит, Улы Мәңгәр авылыннан. Һәм без чәчәкләр әзерләп куйдык, 3нче образы әзер. Карагыз әле, безгә нинди зур команда килеп кушылды. Уларның якыннары, дуслары. Кадрия, чыгыз. Ну ничек? Мен Кадрияның матурлыгына былай да гел сокланып йөрим инде, күзләр генә тимәсен дип йөртәм инде ине. Но бүген инде вообще изумительный булган. Шул хәтле суперски. Мәдәм былай да поклонниклары күбее, инде бу передачадан соң нәрсә булыр икән? Мин бер дигә талмыйм. Ут ул, име шундый? Ут. Субханалла, күз тимәсенә. Күзләреннән шык йөгереп тора, име? Бик яратам мин аны. Нәһәйәти көндә дә шушындай макияжны ясап йөреп була. Без бераз гына күзләргә акцент ясадык. Классында косметика белән шулай матур итеп иннәрне сызырга була һәм аларны тагын да тулырак итеп күрсәтергә була. Сез шундый нур чәчеп, мәхәббәтле булып торасыз, име? Балкып торасыз. Сезнең ул хәтта менә шушы йөзегездәге теге чокырлардан да күренеп тора. Сезнең менә хәзерге әтиәниләрегезгә без менә тапшыруыбыз командабыз исеменнән бик зур рәхмәт әйтәбез. Шундый күркәм балалар, шундый күркәм кешеләр безнең җәмгыятькә тәрбияләп биргәннәре өчен сезгә алдагы тормышыгызда да күп күргән михнәтләрегез өчен сезне Аллаһ Тәгалә зурласын. Сез әле бик узак бәхетле, матур тормышта яшәргә тиешсез. Мин Кадрия, Аллаһка шөкер. бар бу тагын әйтер сүзләрең? Бер кашан да курыкмагыз үзгәрешләрдән. Үзгәрешләр бар тик әйбәткә генә илтә. Әйтәсем килә иң элек зур рәхмәт әниемә шушы тапшыруга чакырган өчен, миңа сюрприз ясаган өчен, килгән кунакларыма иң рәхмәт минем самый сталарыма. Мин сезне бер кашан да унытмаячакмын, һәммәсен килеп торачакмын. Сәфәргалиевлар гаиләсе, молодцы, молодцы. Нинди кыз үстергәнсез бит. Без тагын бер тапкыр шуңа инандык. Тапкан ана түгел, баккан ана, име? Сезнең гаиләгезгә, дусларыгызга, Миләүшә сезгә зур рәхмәт килүегез өчен уңышлар телибез. Һәр вакыт тире булып кал, йөр, телисә әйбергне ал, бар, һәр вакытны максатыңа ирешә торган бул. Шушы югары нотада, дуслар, без шын профессионаллар командасы һәм мин Гөлнар Сәфәрова сезнең белән сау булашабыз. Һәм шуны әйтәбез, Миләүшә ханым, килегез безгә. Мин сезне күрәм, яңа прическада күрәм, без сезне көтеп калабыз. Сау булашабыз, исән сау булыгыз, бу мин тапшыру иде Яңа Гасыр телеканалында.